Сәлем, қадірлі тамашашы. Бір атна вақыт, бір мезгіл ялқыны болып үтті дә кетті. Һәм біз мыңа бик шат. Біріншіден, біз бик сағындық, екіншіден, бізнің сізге күрсәтәсе, сөйлесе, білмәгәннәрне таныштырасы, білгәннәргә исенә төшерәсе йылдызлык мезгилләре шактый. Созвездие йылдызлык фестивале көчәя бара. Локомотив булып алга омтыла. Һәм безнең тапшыруыбызның вакытлыча студиясы бүген Чаллыда искиткеч матур бинада КамАЗ мәдәният сарайында, КамАЗ мәдәният үзәгендә урнашты. Һәм геройларыбыз Созвездие йылдызлык фестивалендә катнашучылардан булачак. Әгәр дә әзер икән, тарихка юл тотыйк. Әйдәгез. Созвездие йылдызлык сәхнәсендә бу ансамбль чыгыш ясаганда, бөтен сәхнә, бөтен зал нурлана һәм шатлык белән тула. Сүз дуслар, шатлык нуры ансамбле турында бара. Һәм аның җитәкчесе Гөлнара Фатовна Трофимова. Созвездие йылдызлык конкурсны без бик яратабыз. Бу фестивальдә атмосфера бер каяда юк. Балалар бик яраталар катнашырга бу конкурста. Һәм үзләре сөйлиләр. Шатлык нуры вокаль ансамбле Алабуга мәдәният һәм сәнгать көллиятендә 2010 елдан бирле эшләп килә. Аның җитәкчесе Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Трофимова Гөлнара Фуат кызы була. Созвездие йылдызлык конкурсында безнең ансамбль 2012 елдан бирле катнашып килә. 2013 елда ул беренче тапкыр Уникста катнаша һәм лауреат исеме ала. 2015 елда Пирамидада 2нче дәрәҗә лауреат исеме бирелә. Ә инде 2016 елда Уникста 3нче дәрәҗә лауреат исеме ала. Ярты Европаны үткән солдат, син һаманда сафта каласың. Урамнардан җитәкләп барасың, оныгыңның төпчек баласын. Сәламәтлек бирсен сезгә Ходай, тән җаныңыз калсын көчендә. Яшәгез сез әле ветераннар, кайтмый калган солдат көчендә. Мәйданнарда җыелыгыз бергә, җиңү тенез сая
Каймый калган солдат үшүндө. Шатлык нуры вокаль ансамбленең без инде 3нче составы булабыз. Аның репертуары бик бай. Без стильләштерелгән татар халык җырлары, ретро җырлар, шулай ук заманча җырларда җырлыйбыз. Шатлык нуры вокаль ансамбле Татарстан белән генә шикләнми, шулай ук Рәсәй күләмдә чыгыш ясый. Безнең ансамбль халык ара, республика күләм конкурсларда катнашып, күп кенә призлы урыннар ала. Ләкин иң яраткан конкурсыбыз безнең созвездие йолдызлык булып бара. Иделкәй сулары буа бара, шәһәрләр ярларда балкып тора. Иделдә бит безгә бирәк өчен, матур шәһәрләрне төзәр өчен. Туган як синнән ерак китсәк тә, сагынабыз сине шит төбәктән. Син кыйбәтле расын таштан, чәчәк атып син газиз ватан. Бу бит Татарстан, Татарстан, газиз ватаным минем Татарстан. Без тату гаиләдә яшибез, кояш халкым өстенә мусибәт. Татарстан, йолдыздай күрсәтә Татарстан. Мәңге минем йөрәктә беләбез, якты язмышыбыз син Татарстан. Это Татарстан, это Татарстан, Татарстан. Это родина моя, Татарстан. Здесь мы дружная семья, пусть опять. Солнце над тобой встает и поет. Татарстан, путеводная звезда, Татарстан. В моем сердце навсегда остаешься. Нам навек святой удан, Татарстан, Татарстан, Татарстан. Шатлык нуры, город Елабуга, ваши аплодисменты. Без тормыш юлыбызны сайладык. Алдагы тормышыбызда нәкъ Гөлнара Фаатовна кебек балалар укытасыбыз килә. Шулай ук без аларны шушы фестивальгә алып килер идек. Шушы атмосфераны тойдырыр идек. Туган илебезне, Татарстанны яраткан кебек, алдагы геройларыбызның да биюгә карата мәхәббәт хисләре көчле. Аларның исемнәре дә горурлык хисләрен уята. Татарстан. Таныш булыгыз, дуслар. Созвездие йолдызлык фестиваленең һавасы белән сулаучы Татарстан бию ансамбле һәм аның җитәкчеләре Татарстанның ат казанган мәдәният хезмәткәрләре Ольга Павловна Побужанская һәм Светлана Евгеньевна Карипанова. When someone else is just as good, I asked them but they said the same. Didn't even ask my name. Explain to me just what it is you stand to lose. Spend a minute in my shoes. Don't you feel like you paid your dues already?
forget my state of mind is fragile. Together, we could enjoy the taste of dignity. As long as you believe in me, I'll show you my reality. I've seen a few. You ask me why it is I come to you when someone else is just as good. I asked them, but they said the same. Didn't even ask my name. Just another refugee. Just another refugee. Just another Төркемнең исеме идеясы 2005 елда килеп чыкты. Көтмәгән арада безнең колледж укучылары хореография бүлегеннән студентлар арасында оештырылган уенга эләктеләр. Һәм бүтәннәрдән аерылып торсын өчен аларга Татарстан дип язылган түбәтәй тектирделәр. Алар үтеп барганда бүтәннәр Татарстан, Татарстан дип кычкыралар иде. Менә шулай итеп бу исем тагылды да инде. Һәм шул вакыттан 2005 елдан безнең арттан бу исем калды. Аннары без Германиягә бардык һәм анда булганнарның барысы да атамыбызны җиңел укый алалар иде һәм безне беркем белән дә бутамыйлар иде. Созвездие йолдызлык белән без күптән дус. Беренче тапкыр без 2003 елда катнаштык. Бу бик кыюсыз адымнар иде. Безнең өчен кызык булмаган. Чөнки бездән ниләр көткәннәрне, нәрсә күрсәтәсен без аңламый идек. Безнең балалар халык отделениесе студентлары булгач, эстрада безгә бик авыр бирелә иде. Ләкин әкренләп созвездие йолдызлыкның тәмен тоеп, мәгънәсен аңлап, безгә эшләве кызыграк була башлады. Без яңа формалар эзләдек һәм 2006 елда лауреатлар арасына кердек. И приходили к тому, что в 2006 году мы начали попадать в лауреатство. Ну, конечно, Әлбәттә, аппетит ашау вакытында көчәя. Һәм син инде җиңүче булганда бар да бик шәп. Ләкин бу синең өчен алга таба эшләргә тәргеш. Һәм менә инде 2006 елдан алып созвездие йолдызлыкка да безнең төркемгә дә кызык булган формаларны тырышып эзлибез. Һәм бу хореографик яктан матур бию һәм тулысынча сәнгать пропагандасы булырга тиеш. Кулларыңны беләгемә син кидердең түгелме? Алтын йөзегемә энҗе син кидердең түгелме? Бармагыңны бармагыма син тидердең түгелме? Кулларыңның аклыгы
2014 ел Гран-при. Шундый көтелмәгән һәм шундый шәп. Шатлык хисләрен сүзләр белән әйтеп булмый. Тик без моңа озын юл белән килдек. Менә инде, менә хәзер булыр дип тоелды безгә. Безне дөрес бәяләмиләр. Күрмиләр дип тә тоелды. Һәм менә ул 2014 елда аттырды. Без шиксез бәхетле идек. Безнең икенче сулыш ачылды. Без үзебездә көч тойдык. Егет кызларга яңа номерлар куюда катнашу бик кызык була башлады. Ә бу нәрсә? Бу тагын җаваплылык. Тема сойларга кирәк. Музыкаль материалларны, чөнки безгә яулап алган статуска тиң булып калырга кирәк. Можешь на любовь не ответить, обмануть мои сны. Только не забудь, что на свете есть еще колдуны. Я тебя давно поила колдовскою травой. Где бы ты ни бегал, там что бы ты ни делал, там все равно ты будешь мой. Никуда не денешься, влюбишься и женишься, все равно ты будешь мой. Я луне взойти помешаю, дождь наключу в саду. Но о той, о ком ты мечтаешь, уведу. Я тебя давно поила колдовскою травой. Где бы ты ни бегал, там что бы ты ни делал, там все равно ты будешь мой. Никуда не денешься, влюбишься и женишься, все равно ты будешь мой. Я тебя давно поила колдовскою травой. Где бы ты ни бегал, там что бы ты ни делал, там все равно ты будешь мой. Никуда не денешься, влюбишься и женишься, все равно ты будешь мой. Над землей звезда загорится, тронет ветер листву, и решишь ты сам покориться моему колдовству. Я тебя давно поила колдовскою травой. Где бы ты ни бегал, там что бы ты ни делал, там все равно ты будешь мой. Никуда не денешься, влюбишься и женишься, все равно ты будешь мой. Чыгарылган кызлар, егетләр танылган төркемнәрдә бийләр. Әлбәттә, бу безнең дәүләт җыр һәм бию ансамбле, Казан бию ансамбле, бу Мәскәү Березка ансамбле, күп санлы хәрби бию төркемнәре дә. Сүз җаенда йолдызлыкта үскән йолдызчыклар Женя Мартемьянов кече бию номинациясендә катнашкан иде әле, ә хәзер ул Березка ансамблендә бии. Аларның монда үсүенә, йолдызлыкның бәхет атмосферасын алып, тәрбия алуына без бик шатбыз һәм аның белән горурланабыз. Умоляла придумать танец, чтобы его вместе мы танцевали. Я по дороге пошел, ничего там не нашел, показал, что было. Ты его разучила, я его разучил. Ты его полюбила, я его полюбил. Танцевали мы с тобою новый танец этот над рекою, под горою посредине лета ночь была, и целовались соловьи. Танцев много, только это любви.
придумать песню, чтобы ее вместе мы распевали. Я по дороге пошел, ничего там не нашел, показал, что было. Ты ее разучила, я ее разучил. Ты ее полюбила, я ее полюбил. Танцевали мы с тобой новый танец этот над рекой, под горой посредине лета ночь была, и целовались соловьи. Танцев много, только этот любви. Придумать солнце, чтобы оно вместе нас согревало. Я никуда не пошел, я в тебе его нашел, показал, что было. Ты его разучила, я его разучил. Ты меня полюбила, я тебя полюбил. Танцевали мы с тобой новый танец этот над рекой, под горой посредине лета ночь была, и целовались соловьи. Танцев много, только это любви. Гомумән алганда балалар өчен йолдызлык ул бәйрәм. Һәм безнең олылар, хәзерге егетләр, кызлар өчен туры трансляция аша кайгыралар. Алар безгә йолдызлык турында шундый җылы сүзләр язалар. Сүзгә сүз итеп әйтәм, бу безнең бәхетле балачак дип искә алалар. Аларның бу конкурста катнашуы зур бәхет. Ә алга таба барыбызга да нәрсә теләр идем? Илһам һәм җиңеллек. Чөнки безнең төркемгә, бүтән төркемнәргә дә бигрәк тә зур группада катнашкан. Куйган планкаларын югары дәрәҗәдә тоту бик авыр. Без барыбыз да югарыга менәбез. Алга таба йолдызларга. Безнең йолдызлык өйрәткәнчә. Планнар, әлбәттә, конкурста шулай ук катнашырга, үсеш алырга һәм җиңәргә. Беренче очракта үз-үзеңне. Бу безнең өчен иң мөһиме. He's got a looks that books take pages to tell. He's got a face to make you fall on your knees. He's got money in the bank to think, and I guess you could think he's living at ease. Like lovers on the open shore. What's the matter when you're sitting there with so much more? What's the matter while you're wondering what the hell to be? Are you wishing you were ugly like me? Blame it on the girls who know what to do. Blame it on the boys who keep hitting on you. Blame it on your mother for the things she said. Blame it on your father, but you know he's dead. Blame it on the girls. Blame it on the boys. Blame it on the girls. Blame it on the boys. Life could be simple, but you never fail to complicate it every single time. You could have children and a wife, a perfect little life, but you blow it on a bottle of wine. Like a baby or a stubborn child. What's the matter? Always looking for an axe to grind. What's the matter while you're wondering what the hell to do? We wishing we were lucky like you. Blame it on the girls who know what to do. Blame it on the boys who keep hitting on you. Blame it on your mother for the things she said. Blame it on your father, but you know he's dead. Blame it on the girls. Blame it on the boys. Blame it on the girls. Blame it on the boys. Blame it on the girls. Blame it on the boys. Blame it on the girls. Blame it on the boys.
шәһәрендә урнашкан вакытлыча студиябыз үзенең эшен тәмамлый. Алда безне тагын да матур, якты йолдызлык мизгелләре көтә. Әлегә без сезнең белән саубуллашабыз. Безнең белән булыгыз.